Карамелькиның һәр дәресе җыр күнегүләреннән башлана. Бу сулыш алу һәм интонация күнегүләре. Кызлар барысы да диярлек ансамбльдә алты ел шөгыльләнә. Кайберләре, бишенче сыйныф укучысы Оксана Блачинова кебек, балалар бакчасыннан бирле. Эмоции у нас положительные. Очень весело проходить, проводить время с ансамблем вместе. Мы то, что участвуем в разных конкурсах, становимся дружнее, и у нас повышается, как это сказать, да, творческий рейтинг повышается, и мы идем все вперед и вперед. Вокаль ансамбльдә барлыгы 15 катнашучы. Аларның беренче көннәрдән үк алыштыргысыз җитәкчесе Лилия Зарипова. Аның сүзләренә караганда, бу түгәрәк. Балалар биредә музыка грамотасына өйрәнмиләр, әмма быел алар ике тавышка җырларга өйрәнгән. Я могу сказать в этом году с гордостью, что мои детки, вот эти карамельки, очень выросли. Если в те года мы пели в один голос, в этом году мы уже исполнили две песни в два голоса. Так как у нас просто кружок, у нас детки не изучают музыкальную грамоту, соответственно, они выучили второй голос, и это для них очень, как сказать, они тоже очень горды, что они начали уже в два голоса петь. И я так поняла, что жюри нас тоже это оценило, и поэтому мы заслужили такую награду. Вокаль ансамбль Йолдызлыкта патриотик темага ике музыкаль номер белән чыгыш ясады һәм өченче призлы урын алды. Ансамбль «Карамельки», село Ленино-Кокушкино, Пестречинский район. Третье место! У нас были невероятные эмоции. Мы все сидели на нервах. Это было очень-очень классно, когда мы узнали вообще то, что мы прошли, то, что мы будем награждаться. Это было невероятно классно. Нам подарили с победой медали, грамоты, сумочки и еще ветровки с футболками. Мы очень рады. Өченче урында Питрәчтән Пластилин хореография студиясе. Кощаково авылының Гретта бию коллективы махсус призга лаек булды. Ә Питрәчтән яшь алып баручылар Савелий Демидович һәм Виктория Антонова беренче дәрәҗә лауреат. Беренче Май авылыннан Асель Сәлахова өченче дәрәҗә лауреат булды.